Мин бүтін әйберден дә көлем дияргә була. Мин елмайым һәр килгән көннән. Мин гомумән елмаймаган чагым юк бугай. Мин бар әйбердән көлем. Мин шаян. Менә көн дәврендә нинди дә булса үткән кызыклы вакыйганы искә төшерәм дә, шуннан көлеп җибәрәм. Җин юкларга көлем. Бармак күрсәтсәләр дә көлем. Мәгънәсезлектән көлергә туры килә. Шундай спектакль бар Рөстәм Яхин турында. Анда Рөстәм кичкенә вакытта моңсу көй ишеткәч елап җибәргән. Мин дә шуның кебек. Мин елыйм, кешеләр миңа берәр дөресрәге якын кешеләрен миңа авыр сүз әйткән чакларда. Мин елыйм хис тойгыдан. Мин елыйм, әгәр дә мине берәр кеше рәнҗетсә. Юк бардан җылыйм. Кино карап җылыйм мин. Күлмәк җыртылса җылыйм. Гаделсезлектән. Ләкин елауның да төрле сәбәпләре була. Кайчакта ниндидер шундый матурлыкны күргәч, кемнеңдер ниндидер шундый мәрхәмәтлелек, изгелек эшләгәнен күргәч тә күңел тула. Мин килешмим, чөнки һәрбер кеше ул төрлечә булырга мөмкин. Кешеләр нечкә күңелле була алалар, каты бәгырьле була алалар. Иратларга кагылганда бәлки кайчакта елактыр да. Хатын-кызлар күбрәк хисләрен күрсәтәләр. Аларның бит күңелләре бар. Алар бөтенесе дә нечкә күңелләре бар. Хатын-кыз ул үзенең хис тойгыларын чыгара белә. Ул бик әйбәт иратларга караганда. Мин үзем дөресен генә әйткәндә атнасына бер тапкыр җылап алам. Һәм миңа аннары җиңел булып китә. Монда да кешесенә карап инде ирләрнең дә бик шундый нечкә күңелләре була. Әлбәттә хатын-кыз ирләргә караганда елаграк инде. Нигә без хатын-кызның җәмгыятьтәге урынын эзлибез? Без менә аны эзлибез, менә аның бер кайчан да бит уйламыйсың, ир кешенең җәмгыятьтәге урыны кайда икән дип. Менә хатын-кызга килгәндә, хатын-кызның җәмгыятьтәге урыны нинди булырга тиеш? Кем ул менә җәмгыятьтә? Хатын-кыз ул шундый ук кеше, ир кебек үк шундый ук кеше. Хатын-кыз муен, ир-ат баш. Ләкин муен кая барса, баш та шунда борыла. Һәр хатын-кызның җәмгыятьтә үз урыны. Хәзерге вакытта иратлар белән бер тигез дип саныйм мин. Ул хатын-кызның урыны күктә, өстә, ул йолдыз кебек. Ул ерак һәм ул якын. Миңа калса, ирләрнең урыны булай да, хатыннарныкы булай түгел. Алар бер-берсен тулыландыралар. Ирләр булдыра алмаганны хатын-кызлар эшли ала. Кармический хвост дигән җирдә минем анда чыкты. Сез в прошлой жизни теге тормышта дип әйтик инде воин булгансыз дип. Мин үземне шыксыз үрдәк бәбкәсенә тиңлим. Чөнки дә мин дә шул үрдәк бәбкәсе шикелле килер бер көн аккош булып очып китермен. Мин караган идем менә 3 көн элек Леон дигән фильмны һәм үземне Леон дип хис итәм. Үз героиняларымны бик яратам. Минем Саҗидә кебек буласым килә. Мин үземне герой итеп гомумән хис итмим. Гомумән минемчә хатын-кыз булуы ул үзе шундый героизм. Без геройлар. Аягымның үлчәме 40 размер булса да, мин үземне Золушка итеп хис итәм. Менә бердә юк дигәндә, әллә каян бер болот килеп чыга да, каты иттереп яшенле яңгыр ява башлый, хәтта боз да ява ала. Менә шушындый 180 градуска үзгәрә торган һава торышы миңа калса мине тасвирлый. Мин әлбәттә яз Көз кебек хис итәм. Җәйнең иң кызу көне һәм кышның иң суык, салкын көне. Кыш туган, кыш көне туган. Ләкин үземне ничектер март белән хис итәм, чөнки мартта буран да бар, кояш та бар, елгалар да ага, кырып та китә. Мин мөгаен тыштан яз, эчтән көз. Мин хатын-кыз, шуңа күрә мин ир кеше түгел. Мин хатын-кыз, мин
нечкә күңелле, мин хисле. Мин хатын-кыз һәм шуңа күрә мин бәхетле бу дөньяда булуыма. Мин шуңа күрә сөйкемле, шуңа күрә елмаючан. Мин хатын-кыз. Шуңа күрә минем бу сорауга җавап бирмәскә хокукым бар. Мин хатын-кыз, шуңа да мин бәхетле. Мин хатын-кыз, шуңа да мин һәр вакыт бик көчле һәм бик йомшак булырга тиеш. Үз язган мәхәббәт шигыремне Ират исеменнән дөньяга тәкъдим итәр идем. Беренчедән, бөтен иратлар белән кул кысышып йөрердем көне буе. Никтер ул ритуал миңа бик ошый. Мин урамга чыгып кычкыра башлар идем. Карагыз, мин бит кичә хатын-кыз булган идем. Бүген Ират, сез шулай булдыра аласызмы дип. Әгәр андый мөмкинлек булса, мин иратларга, хатын-кызларга карата нинди мөнәсәбәттә булырга кирәклеген күрсәтер идем.